Менә Вознесение трактының башланган өлеше юл әзер, дөрес әлегә юл билгеләрен сызмаганнар. Монда барлыгы 3 полоса булачак, 2 якка да. Аңлау өчен өстән гвардия урамы үтә. Бирдә бернинди светофорларда, тоткарлыкларда булмый, бары тик менә шундый юл асты кишүләре генә бара. Биредән М7 трассасына 15 минутта чыгып җитеп булачак. Дөрес, әлегә Вознесение трактының беренче өлеше, ягъни Җиңү проспектына кадәр булган арасы гына әзер. Вот сегодня я вас приглашаю первыми проехать по новому 4-километровому отрезку и вместе посмотреть на то, какая перспектива открывается. Добро пожаловать. Яңа юл белән журналистларны Казан мэры Эльсур Метшин шәхсән үзе таныштыра. Вознесение трактының беренче чираты 4 километрга якын. Объект хәзер 94%ка әзер. Әлегә кадәр моннан юл салучылар гына йөрсә, бүген без дә үттек. Аны быел октябрь уртасында юл салучылар көнендә ачырга җыеналар. Юл инде әзер диергә була. Хәзер андагы җәяүләр кишүләрен тәртипкә китерәләр. Вознесение трактында сәгатенә 70 км тизлек белән йөрергә рөхсәт ителәчәк. Бу юл 2 ел элек төзелә башлаган иде. Башкала өчен аның әһәмияте гаять зур ди Эльсур Метшин. Бу ярты гасырдан артык көтелгән юл. Проект нужен был еще вчера. Әлеге проект безгә күптән кирәк иде, чөнки транспорт арта бара. Генераль планда бу юл 50 ел элек үк билгеләп куелган. Бүген без аннан беренчеләрдән булып уздык. Казаннан чыга торган 5нче юл булачак. Ул светофорларсыз һәм тукталышларсыз итеп эшләнү белән үзенчәлекле. Яңа юл читендә күп катлы йортлар төзелә. Анда киләчәктә 6 мәктәп, 20 балалар бакчасы булачак. Планда шулай ук хастаханәләр, спорт комплекслары да бар. Бу юл аша җир астыннан 3 урында җәяүләр кишүләре ясала. Юл буяп куаклар утыртканнар, машина йөртүчеләр юл ачылуын түземсезлек белән көтә. Без бик көтәбез инде бу юлны. Бу юл буенча мин өйгә дә кайтып йөрим, авылга да кайтып йөрим. Хәзер мин тизрәк Мамадыш трактында пробкада басып тормабыз. Алла бирса, мондан гына тиз генә чыгырбыз МСМга. Турга гына. Юлны ясаганга яхшы инде, ничек дип әйтим менә. Әйбәт булачагында, кеше өчен дә, водительләр өчен дә дигәнчә, шәһәрдән дә пробкасыз тизрәк чыгарлык булыр дип уйлыйбыз инде үзебезчән дә. Вознесение трактының икенче чиратын машина йөртүчеләр тагын да түземсезлек белән көтә. Ул Җиңү проспекты белән М7 трассын тоташтырачак. Мамадыш трактындагы Салмачи, Вишневка, Привальный бистәләрендәге бетмәс-төкәнмәс бөкеләрдән арындырыр дип өметләнәләр. Барысы да финанслар ничек бүленүгә бәйле. Второму этапу в этом году выделено финансирование. Быел икенче этап буенча Фучик урамындагы юл үткәргечне төзекләндерергә акча бүленде. Әлегә ул объектны әйләнеп узалар. 30 августта без аны ачабыз. Быел башка эшләргә акча каралмаган. Киләсе елга федераль һәм республика казнасыннан финанслау булыр дип өметләнәбез. Акча булса, Вознесение трактын киләсе ел ахырына кадәр төзеп бетерергә мөмкин. Вознесение трактының икенче өлешен төзү 26 миллиард сумга төшәчәк диләр. Әгәр Җиңү проспектыннан М7 трассасына кадәр араны төзүдә шәхси инвесторлар җәлеп ителсә, аның түләүле булуы да ихтимал. Кто-то должен вложиться в эту дорогу, да? И я, насколько знаю, в ближайшее время будет заседание в агентстве инвестиций. Юлның түләүлеме юкмы икәнен билгеләү мәсьәләсен Татарстанның инвестицияләр үсеше агентлыгы утырышында карарга җыеналар. Барысы да шунда хәл ителергә тиеш. Әлегә икенче өлештә төзелеш эшләренең 27% гына башкарылган. Ул тулысынча ачылгач, М7 трассасыннан Казан үзәгенә 15 минутта барып җитеп булачак. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.